Шушы узырны гына сөйләп китәсем килә. Монда кастапиләре әйтгән. Әнүзә ападан калган орнамент инде бу. Шушы орнаментны аңлатайы инде ул 2 юл дип. Берсе Бардага китә торган юл, берсе Пермь краенда торгач Пермгә китә торган юл дие. Ә монысын аңлатайы Казның каурыйлары дип аңлатай иде. Шуннан чыгып эшлибез. Ә булары? Алары кастапиләр. Мин Түңгүк авылының инде. Түңгүк авылының нәрсәпасы. Бу төбетейләрне бик күптән башлап шиябез инде без, көйлибез. Бу төбетей безнең элеккедән киленгән. Күптәннән. Бу безнең элекке йортабыз. Йортабыз элеккедән киленгән йорта булганга хәзер шушыны төбетей урынына калдырылган инде. Йорталарыбызны дүрттелештән бутырыла. Дүрттелештән турылганга, моны элеккеләр безнең шушыны йорталарны шушылай иттереп әзерләгәннәр. Йорталарыбыз шитәннәр кебек иттереп тоттырып, киезләрдән матур иттереп эшләттереп, күләттереп. Шуның өчен шушылай иттерелгән инде. Аның шите инде монсы өсте. Авызы ачык булган моның түбәсе. Төтен чыгар өчен, төтен чыгылган, ичине ягылган аның. Ичиндә бала чагалар белән барысы да ата-анасы белән бергә торылган киленнәр. Бер ягында шуның өчен дүртәү аның өлгесе, бер җирендә атасы, анасы, монысында улы баласы, монысында кызлар, монысында малайлар. Шуның өчен дүртәү алар. Дүрт булынган. Эштә шитән белән әйберләрне инде элеп куелган җирләрдә шитәнне булган. Шитәннәрне шушылай иттереп ясалган булганнар алар шитәннәр. Балалар, ир балалар шушылай карватлары шушындай булган тишекләрдә. Шушындай да эштә киезне сугып, киезләрдә, тиреләрдә эшләп, тирене ясап. Тиреләрне суктыртып, йомшартып, шуның өсләренә шитәннәрнең шушындай эшләренә куйганнар иде. Балаларны шунда яклатканнар, айрым булганнар алар. Балалар шуның өчен дүртәү булар. Матур итеп. Өстендә кастапиләреннән ясала инде безнең Бардаягыбызныкы кастапие. Янан соң эмблемасы безнең бу кастапиләре. Барда казмакты дигән. Яфраклардан төшерелә матур итеп. Элекке бу пүлеш дип атала. Пүлештән монсы. Булар мулинадан җеп булинадан эшләнгән. Аларны красит иткәннәр элек. Сарыга, яшелгә, суган сарыларыннан шул иттерелгән. Инде моны булай шүрәләп тертеп алыр өчен кәгазьләрдән матур иттереп өйләрдән төшеп ясалган. Безнең хәзер йортабыз баш киеме кебек булып калды шулай. Менә. Зур рәхмәт. Үзегезне танытып алһагыз ише. Мин Түңгүк авылының Надырова Нәфисә апасы булам. Надырова Нәфисә апай. Надырова Нәфисә апа. Рәхмәт сезгә. Кешенеке киеме белән